Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Колабызда юл куркынычсызлыгы комиссиясы утырышы узды. Төбәге безнең психолог һәм яшь белгечләре семинарга җыелды. Ознакайда гаилә сәламәтлеген саклауда дигән темага конференция узды. Колабызда район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов рәислегендә юл куркынычсызлыгы комиссиясе утырышы узды. Анда агымдагы елда булган юл хәрәкәтендә катнашучылар белән булган аварияләр һәм алга таба аларның санын киметү буенча фикер алыштылар. Действительно, сегодня заседание комиссии посвящено в основном вопросам содержания дорог, городских, сельских. Юл куркынычсызлыгы комиссиясе утырышы статистика белән таныштырудан башланып китте. 10 ай эчендә Әлмәт районында 110 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 18 кеше һәлак булган, 134 тән җәрәхәтләр алган. Иң еш аварияләр теркәлгән көннәр булып дүшәмбе, чәршәмбе һәм шимбә көннәре санала. Если мы назовем пункт преимущества ДТП столкновения, то назовем пункт наезда пешеходов. За 10 месяцев текущего года произошло 34 наезда пешеходов, в которых 2 человека погибло, 34 получили ранения. Каршыяк полосага чыгу кагыйдәләрен бозу сәбәпле 19 юл транспорт һәлакәтендә 12 кешенең гомере өзелгән. Федераль автоюлларга килгәндә Казан-Оренбург трассасында 18 авария теркәлгән. Аларда 6 кеше үлгән. Региональ юлларда 25 юл транспорт һәлакәте була. Алар нәтиҗәсендә 9 кешенең гомере өзелә. Шәһәрдә 56, авылларда 11 авария теркәлә. Үлүчеләр булмый. Белгечләр сүзләренчә, соңгы 5 ел эчендә иң аварияле булып Әлмәт Мөслим, Ярчаллы Зәй Әлмәт, Кузай Нурлат, Русакташы Ознакай һәм Русакташы Кузай санала. Комиссия әгъзалары юлларның торышына аеруча игътибарлы булырга дигән фикергә килделәр. Шуңа өстәп җаваплы хезмәтләргә халык арасында агарту эшләрен дәвам итәргә дигән фәрман бирелде. Әлмәттә каршы полоса профилактик чарасы старт алды. Аның максаты юл транспорт һәлакәтләрен профилактикалау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бузуны кисәтү һәм каршы як хәрәкәт полосасына чыгу белән бәйле административ хокук бузуларны булдырмый калу. Юл хәрәкәте дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре искәртеп узганча, каршы як полосага чыгу фаҗигале нәтиҗәләргә китергән юл транспорт һәлакәтләренең иң еш очрый торган сәбәбе. Аеруча тизлек режимы зур булган вакытта автомобильләр бәрелеше куркыныч нәтиҗәләргә китерә ди белгечләр. В соответствии с правилом дорожного движения Российской Федерации, прежде чем начать обгон, водитель обязан убедиться в том, что полоса движения, на которую он собирается выехать, свободна на достаточном для обгона расстоянии. И в процессе обгона он не создаст опасности для движения и помех другим участникам дорожного движения. А в зоне действия дорожного знака «Обгон запрещен» при наличии сплошной линии разметки, а также в конце подъема на опасных поворотах и на других участках с ограниченной видимостью обгоны запрещены. За нарушение данных требований на водителя налагается административный штраф в размере 5000 рублей или лишение права управления транспортными средствами на срок от 4 до 6 месяцев. В случае повторного совершения административного правонарушения влечет лишение права управления транспортными средствами на срок 1 год. Ноябрь башында узган туры эфирларның берсендә район башлыгы Тимур Нагуманов колабыз халкы арасында Объездная урамының шәһәр аша узган өлешенә исем эзләү буенча бәйге игълан иткән иде. Күп кенә әлмәтлеләр һәм колабызның кунаклары Объездная урамын Объездной тракт белән бутыйлар. Исемен үзгәртү шулай ук шәһәр үсеше, Экополис торак комплексы төзелеше һәм янәшәдәге территорияләрне үстерүгә кагылышлы киләчәк планнар белән бәйле. Фикер алышуда теләгән һәркем катнаша алды. Тәкъдим ителгән вариантлар арасында иң популяр исемнәр булып түбәндәге вариантлар сайланды. Бу ватанны саклаучылар урамы, Казан урамы, Яшьләр урамы, Юбилей урамы, Экологик урам. Хәзер район башлыгының ВКонтакте төркемендәге рәсми аккаунтында тавыш бирү бара. Ул 30 ноябрьгә чаклы дәвам итәчәк. Тавышларны санаганнан соң сайланган исем топонимика буенча комиссияга тәкъдим ителәчәк. Хупланган очракта яңа исем шәһәр депутатлар советына соңгы карар кабул итү өчен тәкъдим ителәчәк. Төбәгебезнең 50-гә якын психолог һәм яшь белгечләре Нур психологик ярдәм үзәгенә психотравматик эмоциональ халәтләрне төзәтүдә арт-терапия усуллары темасына семинарда катнашу өчен җыелды. Мондый проектларны тормышка ашыру психологиядә заманча методикалар турында белү өчен бик яхшы мөмкинлек ди белгечләр. Дальше у нас ответы в символах или в образах. Республиканың көньяк-көнчыгышына килгән педагог-психологларның Нур үзәгендә узучы бу очрашуы махсус грант проекты кысаларында уза. Аның максаты мохтаҗларга күрсәтелгән ярдәмнең сыйфатын арттыру.
Сегодня в психологическом центре НУР проходит обучение около 50 специалистов, психологов Юго-Востока Татарстана. И для них это классная возможность получить новый инструмент психологии, арт-терапии для своей работы, для внедрения в свою работу, для того, чтобы их клиенты более стали успешными, счастливыми людьми. Уку гадәти булмаган форматта уза катнашучылар яңа материалны өйрәнеп рәсем ясый. Арт-терапия психологиядә кулланыла торган киң алым. Баш спикер психология фәннәре кандидаты Мәскәү шәһәреннән Ольга Хлебодарова. Аның фикеренчә, мондый проектларны тормышка ашыру психологиядә заманча методиклар турында белү өчен бик яхшы мөмкинлек. Тот опыт, который они приобретут, те знания из опыта, это будет большой пользой для всех участников образовательного процесса. Как для родителей, семьи в целом, что очень важно на сегодняшний день. Это достаточно актуально, потому что накладывается большое количество кризисов. Семейный кризис, личностный кризис, экзистенциальный кризис. Ну и, конечно, из этого очень много конфликтов и проблем. Очрашу укытучылар мәктәп укучылары өчен бик кызыклы булырга охшап тора. Бу берәүләрен эш барышында янып бетүдән сакласа, икенчеләренә имтиханнарга бәйле җаваплы чорда югалып калмаска ярдәм итүе бар ди семинарны оештыручылар. Радифа Нугманова, Эля Стародубцева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда гаилә сәламәтлеген саклауда дигән темага конференция узды. Анда акушер-гинеколог, табиблар, терапевтлар, хатын-кызлар советлары рәисләре, республикабызның төрле районнарыннан килгән муниципаль хезмәткәрләр катнашты. Очрашуның максаты гаиләгә, аналыкка һәм балалыкка ярдәм итүгә юнәлдерелгән ведомство ара эшне оештыру. Ознакай бу юнәлештә үз эшен тәкъдим итте. Туп максат шушы эштә ничек бергә эшләргә. Монда инде менә врачларына отдельно, значит, менә администрация отдельно, һәм отдельно эшләп булмый. Монда бердәмлек кирәк, бергәләштерергә кирәк. Менә ничек бергә тотынышып, бер йодрык булып тотынышып, ничек шушы эшләрне эшләргә, шуны күрсәтәбез. Конференциядә катнашучыларга берничә мәйданчыкның эшен күрсәттеләр. Беренчесе Тау яшьләр үзәге. Монда бала карау ялында булган хатын-кызлар өчен әниләр көне киңлеге тәкъдим ителде. Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева үз мөрәҗәгатендә яшь гаиләләргә һәм бигрәк тә яшь әниләргә ярдәм итүнең мөһимлеген ассызыклады. Биредә шулай ук бәбиләр катнашында кросс та уздырылды. Үрмәләүчеләрнең бурычы көндәшләреннән тизрәк финишка барып җитү. Балаларны уенга җәлеп итү өчен уенчыклар, машина ачкычлары, хәтта телевизор пульты да кулланылды. Алга таба конференциядә катнашучылар шәһәр гимназиясендә гаилә белеме дәресендә булдылар. Биредә укучыларга дөрес тормыш кыйммәтләре хакында сөйләделәр. Буыннар дәвамлылыгы һәм туган телне, мәдәниятне саклауның мөһимлеге турында аңлаттылар. Бу тормышта якты изе, матур эше калырга тиеш. Ә үзеңнең эзеңне калдыру өчен Никахлашу сарайында кунаклар яшь ата-аналар мәктәбе эшчәнлеге белән таныштылар. Районда алып барылган эшкә Татарстан Республикасының баш акушер-гинекологы Татьяна Шихабетдинова бәя бирде. Мы здесь встретились и с будущими мамочками, рассказали о репродуктивном здоровье, что здоровье начинается с рождения девочки. То есть большое внимание должны уделять и акушер-гинекологи, и врачи-педиатры, и другие специальности девочкам. Районда гаиләләр белән эшләүдә хатын-кызлар советы зур роль уйный. Аларның инициативасы белән чараларның күп өлеше үткәрелә. Конференция пленар өлеш белән тәмамланды. Мәдәният үзәгендә гаилә сәламәтлеген саклауда дигән темага түгәрәк өстәл узды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Адымнар күптелле гимназиясендә Сәйя Республика балалар һәм үсмерләр театр коллективлары фестиваленең зона этабы узды. Анда республикабызның көньяк көнчыгыш 8 районы мәктәпләреннән укучылар катнашты. Иҗат мөхитен Лина Хәсәншин да тоеп кайтты. Үзе бәйрәм, балачак. Балачакның шат еллары, балачакның шат җырлары мәңге истә калачак. Сәйяр Республика балалар һәм үсмерләр театр коллективлары фестиваленең зона этабында Бөгелмә, Лениногорск, Ютазы, Мөслим, Яңа Шишмә, Ширмешән, Нурлат районнарыннан килүчеләр һәм Әлмәтлеләр катнашты. Гомумән алганда бәйгедә катнашу өчен Әлмәт җирлегеннән 20 эш җибәрелгән була. Мәктәп театрлар коллективы булса, 6
Алтысы балалар бакчасыннан. Бу нәрсә турында әйтә? Балаларның сәләтләрен үстерүгә, әлбәттә муниципаль район мәктәпләрендә бөтен шартларда тутырылган. Сәләтләрен үстерүгә, туган телебезне үстерүгә һәм инде зур сәхнәдән чыгыш ясаган балалар киләчәктә безнең ышанычыбызны аклап зур кешеләр булырлар дип ышанабыз. Милләтебезгә хезмәт итәрләр дип ышанабыз. Россиянең атказанган артисты, Татарстанның халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге театр артисты Зөфәр Харисов сүзләренчә, мондый чараларның әһәмияте зур. Ничә еллар балаларның сәхнәдә уйнауларын бәяләүче Зөфәр ага Сәйяр театр фестиваленең дә, катнашучыларның да үсештә булуын ассызыклый. Алар киләчәктә бәлкем артистлар да булмаслар. Алар шунда киләләр, алар рольне алалар, рольне ятлыйлар, кәгазьдән укыйлар, репетициядә катнашалар, берсе белән берсе аралашалар. Балаларны менә шушы татар теле, сәхнә теле белән сәнгать аркылы моторлыкка өйрәтү. Һәм моторлыкны яраткан бала инде ул берничектә начар була алмый минем калса. Мин шулай белим. 142 бала төрле сыйныфларны тәкъдим итте. 13 номер татар телендә башкарылса, 7 мәктәп чуаш телендә чыгыш ясады. Линия Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.